Dürüst büyük jürçünün yoqdaşları, qozanlılar da onu unutmuyorlar. Şəhər üzəgində onun qurur heykeli tıra. İng zatlı qonaqxalarının birisi onun ismini yürütü. Gorki uğramında Fyodor Ivan Şalyapin'in bir küp şəxsi eybirləri saklanışı muzeydə işləb tıra. Lakin ni qızğanış Qozanda onlar ailesi bilen beyli bolğan binalar hem yurtlar saqlanıb qalmagan. Әмне илебезнең төньяк баш каласы Санкт-Петербургның Графтия урамында җырчы 1914 елда сатып алган һәм алар гаиләсе яшәгән уникаль йорт бүгендә артистның шәхси әйберләрен генә түгел, рухында саклап тора. Бүген монда аның өендә аның үзенең әйберләре, киемнәре, грим уборнялары, фотолары һәммәсе бик бай. Bu muzey оригинал. Менә без монда хәзер торабыз аның грим уборны, монда аның урындыклары, көзгеләре, бөтен нәрсә аның кулы тоткан. Санкт-Петербургда яшәүче Әлфия Рәхмәтуллина шәһәрдәге борынгы татар тормышын өйрәнеп, халкыбызның танылган шәхесләрен барлау буенча да зур эш алып бара. Ул хәтта татарлар белән генә түгел, гомумән Казан ягыннан чыккан һәм Петербургда яшәгән русның танылган кешеләре язмышы белән дә кызыксына. Шаляпин шуларның берсе. Монда менә фото Fyodor Ivan Şalyapin Qozanda özünün iyi yanında kayan tuğan. Менә bu fotomunda. Шуннан соң менә bu vitrинада да күрсәткән ширкә каянны шукындырганнар. Шуннан соң монда күрсәтелгән и флигель ушы и янында ул туган метрическая книга. Бу витринада бик кызык, ләкин монда халат күрсәтелгән. Bu халатны Эмир Бухарский Fyodor Ivan Şalyapinга бүләк итә. Тарихчыларның әйтүенә караганда Fyodor Şalyapin Казанны бик яраткан. Аны еш кына сагынып искә ала. Дусларына анда яшәгән көннәре һәм Казан татарларының тормыш көн күреше турында гел сагынып сөйли торган була. Без сезнең белән хәзер җырчының аш бүлмәсендә. Fyodor Ivan Şalyapin Казанда туып, гелдә татар халыгын бик яраткан. Менә бу бүлмәдә аның ял итәләр урыны да сәке кебек эшләнгән. Менә карагыз, нинди матур киләм ята, нинди шигелгән матур мендәрләр ята. Менә бу бүлмәдә тагын шундый рәсем бар монда. Менә бу рәсемне татар кызларын Fyodor Ivan Şalyapin гастрольдә булганда Киевта ала. Ләкин анда да күргәндә аның өчен безнең традициялар бик якын, бик йылы була. Шунсын да әйтү урынлы булыр. Урын җитмәгәнлектән җырчының бу музейына аның бик күп шәхси әйберләре әлдә куелмаган. Очень много вещей хранится в фондохранилище, которые находятся на 3-м, 4-м, 5-м этажах нашего же здания. Это фонды театрального музея. 1984 елда бөек җырчының кызлары Марфа һәм Марина Федоровналар беренче тапкыр туган шәһәрләренә кунакка кайталар. Алар да инде менә бу өйгә киләләр. Шуннан соң ошо бүлмәләргә кереп, менә ошо диваннарга утырып, фотоларга төшеп, әтисенең инде рухын искә алалар. Алар ул чакта музейга бүләккә әтиләренең байтак кына шәхси әйберләрен дә бүләк итеп китәләр. Әмма бу Fyodor Ивановичның кызлары уйнап үскән һәм могҗиза белән генә сакланып калган курчакның үз язмышы бар. Бу курчак ул фондларда сакланып калган блокада заманнан. Бөтен нәрсәсе аның менә сакланган күлмәкләре ниләре, но ул үзе инде бызыгы. Без табылды инде акча реставраторларга биргән музейны. И музейный реставраторлар аны менә ушлай бик яхшы инде аны яңа сүрәткә керттеләр. Аның легендасы бар. Fyodor Ivan Şalyapinның кызларының курчагы дип. Менә ошо курчакны ошо сүрәттә инде музейный реставраторлар фондка биргәч, шуннан соң 4 айдан соңмы фотосы килеп чыга архивтан. Аның кызлары ошо курчак белән утыра. Әлеге йортта дөнья күләм танылган җырчы 1914 елдан 22 елга кадәр гомер итә. 22 елның җәй айларында Fyodor Ivan Şalyapin Франциягә 5 ел гастрольләргә китә һәм шул китүдән ул башка Россиягә әйләнеп кайтмый. Fyodor Ivan Şalyapin үзе Франциягә күченеп киткәндә йортын һәм андагы барлык мал-мөлкәтен үзенең якын дусты Иван Дворищенга калдырып китә. Дусты анда гомеренең соңгы елларына кадәр яши. 1942 елның кышында блокада вакытында Шаляпинны нык хөрмәт иткән Иван Григорьевич үләр алдыннан көч хәл белән генә шәһәрнең театр музеена шалтырата. Һәм әлеге звонок бөек җырчының бик күп әйберләрен, киемнәрен һәм хуҗалык җиһазларын безнең көннәргә кадәр саклап калырга мөмкинлек бирә дә инде.